Сәскәләрдә тотып мин һиңа барам. Куйса әллә әрләшмәк яшәйек тату. Без беләбез һәр кемгә лә кирәк бию ярату. Кемгә әзрәк кирәк, кемгә күбрәк. Ләкин матурым бәгърем һин бит яшьрәк. Ишетәм йөрәгең шәбрәк тибә. Сөнки безгә ял килә. Ял килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәкләре шәбрәк тибә. Ял килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәкләре шәбрәк тибә. Давай. Бына пример берите дияктан. Басып бей башланлар буда. Опа! Ой, айда, йыгылып төшмә балконда. Молодцы! Уйлама, һин мине яратмай тиеп. Синең өсөн генә килдем акылда киеп. Ярамай бер кемне кәметергә, кеше тойырга тиешәм һөелергә. Әйдәгез дуслар бергә булайык. Күңел асайык, йырдар йырлайык. Ишетәм һинеңдә йөрәк шәбрәк тибә. Сөнки безгә ял килә. Ял килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәкләре шәбрәк тибә. Ял килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәкләре шәбрәк тибә. Ял килә. Ял килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәкләре шәбрәк тибә. Сынап та дуслар, ял көне яшь кызларның йөрәге шәп типкәнен барыбыз да беләбез. Ләкин минем уйлавымча, ял көне егетләрнең дә, апайларның да, агайларның да, укытучыларның да, бухгалтерларның да, директорларның да, дояркаларның да йөрәкләре шулай ук шәп итеп тибә. Ял килә, безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәкләре шәбрәк тибә. Ял килә. Безгә мөхәббәт бирә. Баймак кылуларының йөрәкләре шәбрәк тибә. Ял килә. Безгә мөхәббәт бирә. Яшь кызларның йөрәкләре шәбрәк тибә. Ял килә. Безгә мөхәббәт бирә. Сәгыйдулла бай егетнең йөрәге һәр вакыт мынамын дигән итеп тибә. Йөрәкләре шәбрәк тибә. Рәхмәт дуслар, барыгызга ла. Опа!